Козаклар авылы китапханәсе Теләши информ мәгълүмат үзәге һәм районның үзәкләштерелгән китапханәләр шелтәре игълан иткән тарихны онытмыйк иҗади бәйгесенә тәкъдим итә. Яз айлары матур бәйрәмнәргә бик бай. Әмма шулар арасында иң кадерлесе җиңү көне. Аны сугыш дәһшәтен күргән, сугыш ачысын үзе татыган ветераннар гына түгел, һәр кайсыбыз көтеп ала. Җиңү көне безнең өчен күз яшьле, сагышлы, якты бәйрәм. Күз яшьләре, кан куюлы рәхимсез сугыштан безне 77 ел аерып тора. Инде ничә еллар туган җиребезгә шау чәчәкле, сандугачлы тыныч яз килә. Халкыбыз 77 ел буе киләсе елларда да сугышларсыз гына яшәсәк иде дигән серле бер теләк белән яши. Дәһшәтле сугыш. Безгә никадәр кайгы-хәсрәт, югалту, бәхетсезлек китергән. 1941 елның 22 июнендә фашистик Германиянең җинаятьчел һөҗүме белән башланган бөек Ватан сугышы. Дошман халкымның бәхетен урлап, рухын сындырырга, юк итәргә, кулга әйләндерергә, тезләндереп аның өстеннән явызларча хакимлек итәргә теләгәндер. Ләкин ул бер хакыйкатьне аңламаган шул. Илебез яшь, көчсез булса да, аның горурланып, сөйләрлек, курку белмәс, җиңелмәс батыр уллары, кызлары бар. Бөтен кешелек дөньясы бөек Ватан сугышында җиңүнең 77 еллыгын шатлыклы күз яшьләре белән билгеләп үткән бу көннәрдә мин кадерле дәү бабам Әсхәт Рәхмәтуллинны хөрмәт белән искә аласым килә. Дәү бабам Әсхәт 1939 елның ноябрь аенда Совет армиясендә хезмәткә чакырыла. Ул Омскта, Новосибирскта хезмәт итә. Аннары Красноярск шәһәрендә хәрби училищеда укый, аңарга кече лейтенант званиесе бирелә. Ул хезмәт иткән дивизия Мәскәү өчен аяусыз сугышлар алып бара. Дәү бабабыз шушы канлы бәрелешләр вакытында 1942 елның 12 августында каты яралана. Агач башына бәйләп калдырылган немец снайперы дәү бабамның уң кулын яралый. Немец снайперларына командирларны юк итү бурычы куелган була. Дәү бабам бу бәрелештә кече командир вазифасын башкара. Дәвалану өчен аны Уфага госпитальгә озаталар. Ләкин бабам гомерлеккә уң кулын югалта. 1943 ел башында ул туган авылы казакларга кайта. Һәм аның аннан соңгы тормышы казаклар мәктәбе белән бәйле. Әсхәт бабам Казан дәүләт педагогика институтының физика-математика факультетында читтә торып укый. Аны бик яхшы билгеләренә генә тәмамлый. Узак еллар мәктәп директоры булып эшли. Аның җитәкчелегендә мәктәп бердәм, үзара дус, эшчән укытучылар коллективы туплана. Дәү бабамның медальләре аның төп нигезендә иң кадерле ядкәр булып саклана. Без аларны дәү бабамның туган көнендә кадерләп кулга алабыз. Аларның акрын гына, моңсу гына бер-берсенә бәрелеп чыңлавы миңа дәү бабамның тавышы булып ишетелә. Мин аның тавышын кызганычка каршы ишетә алмадым шул. Рәхимсез авыру аны бездән аерды. Мин шул медальләргә карап, аны күз алдыма китерергә тырышам. Эчтән генә аның белән сөйләшәм. Миндә аның канага. Димәк, яшәү дәвам итә. Дәү бабамның дәвамы. Ул мин. Мәрьям дәү әбием тик кенә утырмаган. Үзе кебекләр белән урман кискән, окоп казыган. Тылда да, фронтта да җиңү өчен көрәшкәннәр. Ватаныбыз фашистлар белән сугышта бик күп улларын һәм кызларын югалткан. Безнең авылда да сугышка 291 кеше чыгып киткән. Туган авылыбызга шуларның 143 генә әйләнеп кайткан. Еллар узган саен җиңү көне бездән ерагая. Ветераннар сафы сирәгәя. Сугыш вакытында тормыш йөген үз җилкәләренә тарткан әби-бабайларыбыз саны да кими бара. Без авылдашларыбызны горурланып искә алабыз. Алар истәлегенә салынган һәйкәл янына митингка барабыз. Анда чәчәкләр куябыз. Күп еллар узып, күңел яралары төзәлгәндәй булса да,
Йөрәк түрләрендә сугыш елы вакыйгалары әле һаман да саклана аларның. Инде якты дөньядан китеп барган сугыш һәм тыл ветераннарын без һәрчак истә тотарга, исәннәрнең хөрмәт итәргә тиешбез. Безнең аларны онытырга хакыбыз юк.